الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلы тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без гарәп графикасы белән танышуыбызны һәм гарәп телендә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез иншааллах. Ат-Табаридан риваят ителгән хадистә килә, Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: гарәп телен яратыгыз, чөнки аңа өч мөһим нәрсә бәйле. Беренчесе, ахыр заман пәйгамбәре гарәп булган. Икенчесе, Qur'an гарәп телендә ингән. Һәм өченчесе, җәннәт әһелләре гарәп телендә сөйләшәчәк. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'an укырга өйрәнергә ярдәм итәр һәм барчабызга да Аллаһ Тәгаләнең бөек нигъмәтенә ирешергә мөмкинлек бирер дип өметләнәбез. Аллаһ Тәгаләнең Расулы саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә булай дигән: Дөреслектә Qur'an укылган йорт иркен була. Анда бәрәкәт арта, фәрештәләр иңә, шайтаннар аннан кача. Һәм дөреслектә йортта Qur'an укылмаса, анда яшәүчеләргә кысан була. Бәрәкәт кими, фәрештәләр ярагая, шайтаннар киресенчә ул йортка ияләшә. Узган дәресләрдә без гарәп әлифбасының 11 хәрефен үзләштердек. Алар әлиф, бә, тә, ث, جيم, ح, خ, دال, ذال, را, ز хәрефләре. Бүген без яңа хәрефләр белән танышачакбыз һәм аларны сүз эчендә укырга өйрәнәчәкбез. Шулай итеп, бүгенге чыгарылышыбызның беренче хәрефе син дип атала. Сез аны экранда күрәсез. Ул с авазын белдерә. Әйдәгез, аның яңгырашын үзләштерер өчен иҗек эчендә әйтеп карыйк. Әс, әс, әс. Син хәрефе 3 төрле язылышка ия. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагындагы төрләр. Киләсе хәреф шин. Аның нигезе син хәрефенеке сыман языла һәм өстенә 3 нокта куела. Ул ш авазын белдерә. Әйдәгез иҗектә укып карыйк. Әш, әш. Шин хәрефенең дә 3 төрле язылышы бар. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагында. Киләсе хәреф сад. Сез аны экранда күрәсез. Ул эмфатик тартыклар рәтенә керә һәм с хәрефенең каты тирән вариантын тәшкил итә. Са. Әйдәгез, аны иҗектә әйтеп карыйк. Әс, әс, са, са. Сад хәрефе 3 төрле язылышка ия. Сүз башында, сүз уртасында һәм сүз азагында. Дәресебезнең киләсе хәрефе дад. Ул д тартыгының виляр варианты булып тора. Виляризация термины белән телнең арткы өлеше йомшак аңкауга якынайгандагы өстәмә артикуляцияны атыйлар. Дад хәрефе белдергән авазны дөрес әйтү өчен телнең ян якларын өстәге арткы тешләргә кысарга кирәк. Әл, әл, ба, ба. Дад хәрефенең шулай ук 3 төрле язылышы бар. Сүз башында,
сүз уртасында һәм сүз азагында. Әйдәгез, яңа хәрефләр кергән сүзләр укып карыйк. Бер уңайдан узган дәрестә өйрәнгән хәрефләрне дә кабатларбыз. Тактадагы сүзгә игътибар итегез. Иң элек сүзнең беренче хәрефен укыйбыз. Бу бүген сезнең белән өйрәнгән сад хәрефе. Шуннан аның өстендәге хәрәкәгә карыйбыз. Ул а кыска сузык авазын белдерә торган фәтхә. Димәк, иҗек са дип укылачак. Хәзер икенче хәрефкә күчик. Монысы бә. Узган дәресләрдән хәтерләсәгез, шул рәвешле ул сүз уртасында языла. Бә өстендә фәтхә хәрәкәсен күрәбез. Димәк, иҗек бә дип укыла. Сүзнең соңгы өченче хәрефенә күчәбез. Бу ра. Аның өстендә дә фәтхә тора. Димәк, иҗек ра дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Са бә ра. Сабара. Киләсе сүзне укыйк. Беренче хәрефкә карыйбыз. Без аның белән бүген таныштык. Бу дат хәрефе. Өстендә у кыска сузык авазын белдерә торган дамма хәрәкәсе торганлыгын күрәбез. Димәк, иҗек ду дип укыла. Икенче хәрефне карыйк. Бу ра. Аның астында кәсрәне күрәбез. Шулай итеп, иҗек ри дип укыла. Сүзнең өченче хәрефе бә. Аның өстендә фәтхә. Иҗекне бә дип укыйбыз. Сүзне тулайым укыйк. Ду ри бә. Ду ри бә. Киләсе сүзне карыйк. Беренче хәрефне табабыз. Бу син хәрефе. Без аны бүген өйрәндек. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Син өстендә фәтхә тора. Димәк, иҗек сә дип укыла. Икенче хәреф бә. Аның өстендә шулай ук фәтхә. Димәк, бу иҗек бә дип укыла. Һәм инде өченче хәреф хә. Ул да фәтхә белән килгән. Сүзне тулысы белән укыйк. Сә бә хә. Сәбәхә. Тагын бер сүзне карыйк. Беренче хәреф шин. Без аның белән бүген таныштык. Аның өстендә у кыска сузык авазын белдерә торган дамма тора. Шин нечкә хәреф. Димәк, иҗектә нечкә итеп шу дип укыла. Сүзнең икенче хәрефе ра. Аның астында кәсрәне күрәбез. Иҗек ри дип укыла. Сүздәге өченче хәреф ул хә. Өстендә фәтхә тора. Димәк, хә дип укыйбыз. Сүзне тулысы белән укыйк. Шу ри хә. Шу ри хә. Алга таба дәвам итәбез. Беренче хәреф безгә бик яхшы таныш. Хә. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Аның өстендә фәтхә. Димәк, иҗек хә дип укыла. Сүзнең икенче хәрефе сад. Аны да без бүген өйрәндек. Өстендә сәкен билгесе торганын күрәбез. Димәк, хәреф сузык авазларыннан башка кистереп укыла. Хас. Өченче хәрефне искә төшерәбез. Бу дәл. Аның өстендә дамма бар. Димәк, иҗек ду дип укыла. Шулай итеп сүзне тулайым укыйбыз. Хас ду. Хас ду. Шулай итеп, бүгенге дәресебезнең соңгы сүзен укыйбыз. Беренче хәреф ха. Аның өстендә фәтхә һәм иҗек ха дип укыла. Икенче хәреф дад.
Исегездә булса, аны дөрес әйтү өчен телнең ян якларын өстәге арткы тешләргә кысарга кирәк. Дад астында и, уй авазларын белдерә торган кәсрәне күрәбез. Дад хәрефе каты булганга күрә, ул үзеннән соң килгән кәсрә белән ды иҗеген тудыра. Сүзнең 3нче хәрефе ра. Аның өстендә дамма тора. Димәк, иҗек ру дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Ха, ды, ру. Ха, ды, ру. Шуның белән, кадерле тамашачылар, тапшыруыбызның 3нче чыгарылышы ахырына якынлашты. Бүген без гарәп алифбасының 4 яңа хәрефе белән таныштык һәм алардан тезелгән сүзләрне укыдык. Нибары 3 кенә дәрес эчендә 28 гарәп хәрефеннән 15-ен инде өйрәндек. Әлхәмдүлилләһ, ярты юлны үттек дияргә була. Киләсе очрашуларга кадәр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.